Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүген чыгарылышта. Тайсыр түзілінің 100, Бейік Ватан соғышында жеңуінің 75 жылығы тантаналары 2020 елтағы нәрселері білән истә қалыр. Яңа елны қошылау бизекләре Түбән Камадағы ғаилә паркында мауыктыргыч тамаша узды. Яңа елны яңаша каршылыйлар. Мамадышта район тарихында беренче тапкыр Зәңгәр ут яктысында дигән телевизион ишә төшерелде. Республиканың социаль учрежденияларында янгын куркынычсызлыгы буенча прокурор тикшерүләре нәтиҗәләрен хәбәр иттеләр. Тикшерүләр Башкортстанда булган фаҗигадан соң башланды. Анда берничә атна элек шәхси пансионатта янгын чыгып 11 кешенең гомере өзелгән иде. Татарстанда 7 шәхси өлкәннәр йортында 100дән артык хукук бузу очрагы теркәлгән. Хәзерге вакытта торак секторда куркынычсызлыкка аерым игътибар бирелә. Статистика күрсәткәнчә, нәкъ кышкы чорда янгыннар ешрак була, бигрәк тә яңа ел каникулларында. Шуңа күрә коткаручылар күчәйтелгән эш режимына күчте. Ведомство бәйрәм чаралары узатырган 1000 ярымга якын объектны Чыршы шәһәрчекләрен контрольдә тота. 10 гыйнварга кадәр республика территориясендә янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. 1000 йортка 2251 меңнән артык янгын хәбәрчесе урнаштырылды. Шул сәбәптән Татарстан президенты Рөстәм Нургалиулы Минниханов инициативасы буенча дәүләт ярдәмендә мохтаҗ булган гражданнарның йортларына 158 мең датчик урнаштыру өчен 41 миллионнан артык акча бирелде. Быел Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы бер гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Авыл хуҗалыгы өлкәсендәге бай традицияләрне, мирасны барлап, киләчәк буыннарга җиткерүдә министрлыкның ветераннар советы зур эш алып бара. Ветераннар катнашында төрле форматта очрашулар оештырыла, китаплар да нәшер ителә. Бүген Татарстан радиосының яңа көн манзарасы туры эфирында министрлыкның ветераннар советы рәисе, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Марс Алиев торма хезмәтчеләренә авыл хуҗалыгын үстерүгә зур өлеш керткән ветераннарга хөрмәтен белдерде. Киләсе үгез елында да табыннар муллыгын тудыручы авыл халкына уңышлар теләде. Эпидемиология обстановкага карамастан һәр вакытта ветераннар белән элемтәдә булып, аларның инде уңышлары, аларның гәзәтләрен үтәп, менә шулай гомер итеп киләбез. Матур итеп, аларның юбилейлары турында, туган көннәре турында газеталарда, радиоларда аларны лаухаллары җибәрәбез, аларның семьяларын тәбриклибез. Яна сеңдә Баку дөньяга күчкән ветераннарыбыз турында да аларны искә алабыз, аларның коллективларында да шулай матур итеп очрашулар оештырабыз. 2021 елда уңышлы еллар булсын. Татмедиа мәгълүмат агентлыгында Татарстан китап нәшриятендә балалар өчен әзерләнгән китаплар тәкъдим ителде. Быел балаларга махсус 13 басма һәм аудио китап чыгарылган. Гомумән, ел саен нәшрият 200гә якын исемдә әдәбият бастыра. Аларның 25гә якыны балаларга адресланган. Хаят ул килеп җитте. Соңгы кыңгырау бәйрәме тәмамланды. Рөстәм Галиуллинның хикәя герое бер юлы 5 икел алган, әмма уйлары башка нәрсәдә. Каникулларда планшетта компьютер уеннарын уйнау турында хыяллана. Шунда көтелмәгән сюрприз була. Нинди дисезме? Менә бу юмористик басмадан укып белергә мөмкин. Алина Бикмуллинаның яңа китабы да укучыны башта көлдерә, аннары уйланырга мәҗбүр итә. Татмедиа мәгълүмат агентлыгында Татарстан китап нәшриятының күчмә әдәби кафесында балалар һәм яшүсмерләр өчен чыгарылган басмалар белән таныштылар. Басмалар бик кызыклы, үзенчәлекле, туган телне, сүз байлыгын яхшырак өйрәнү мөмкинлеген бирәләр. Һәрберсе ана теленә мәхәббәт уятырлык. Идея стояла в том, чтобы людям было комфортно знакомиться с литературной сокровищницей. Барлык кешеләргә, өлкәннәргә дә, балаларга да әдәби хәзинә белән танышу мөмкинлекләре булсын иде дип тырышабыз. Үзләре өчен кызык дип тапкан басмаларны сайлый алсыннар. Быел гына да без 20 исемдәге китап чыгардык. Гомумән алганда, сатуның 20% балалар китапларына туры килә, һәм без монда өметле киләчәкне күрәбез. Әдәби дегустациядә укучыларның яңа әдәбият белән танышуы үзенә күрә бер мәгънәгә ия. Янәшәдә генә тәм-томнар белән чәй яки кофе эчеп алырга да була. Элегрәк бу бинада кафе булган.
Мондагы кечкенә киштәләргә татар һәм рус телләрендә 700 китап куелган булуына ышанасы да килмәй. Якын киләчәктә биредә дөнья әдәбияты үрнәкләре дә барлыкка киертеп көтелә. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Республикабызда якташлык хәрәкәтен моннан 30 ел элек беренчеләрдән булып Ширмешән районы башлап җибәргән иде. Казандагы якташлык җәмгыяте әле дә уңышлы гына эшләп килә. Узган ел нәтиҗәләре буенча җәмгыять республика грантын да отты. Быел Ширмешән районы оешуга 90 ел тулды. Активистлар шушы тантаналарны, шулай ук Бик җиңүнең 75 елыгына, Тайсыр Цөлүнең 100 елыгына багышланган чараларны оештыруда да ярдәм итте. Яңа ел алдыннан район үстергә зур өлеш керткән предприятиелар, оешмалар вәкилләренә, галимнәргә, мәдәният, сәнгать әһелләренә, журналистларга районның 90 еллыгы истәлек медальләре тапшырылды. Актаныш районында фән олимпиадалары тамамлангач, яңа ел бәйрәме алдыннан җиңүчеләрне һәм остазларны тәбрикләделәр. Уку елы ахырында республика күләм олимпиадаларында җиңүчеләргә ирешкән мәктәпләргә 500 мең сумлык акчалата бүләк тапшырыла. Танатнанадан безнең чираттагы репортаж. Быел олимпиадаларның муниципаль этабында Актаныш мәктәпләреннән 5678 укучы катнашкан. Татар теле, математика, физкультура, рус теле, тормыш иминлеге нигезләре, инглиз теленнән катнашучылар аеруча күп булган. Кызлар малайларга караганда белемгә күбрәк омтыла. Мәктәпләрдә генә түгел, бүләк үзәгендә дә укучылар төрле фәнни өйрәнүләр, укулар, тренинглар эшләде. Республика олимпиада үзәге белән балалар бакчалары 1-6 сыйныфлар өчен олимпиадалар оештырылды. Актаныш районында олимпиада җиңүчеләрен котлау тантаналары да башкаларга үрнәк булып тора. Төрле форматта хезмәттәшлек ныгый. Сезнең монда үзегезнең олимпиада үзәге эшләп килә. Эшләгән күренә. Менә хәзер карап утырам, чыгышларга карап утырам, нинди игътибар бирелә балаларга. Ничек иттереп аларны котлыйлар. Укучыларны фән олимпиадаларына әзерләүдә Казан федераль университеты да лайыклы эш кертә. Биология, технология, тормыш иминлеге нигезләре фәннәреннән җиңү яулаган укучыларны һәм остазларны университетның Алабуга институты ректоры Елена Мерзон котлап үз бүләкләрен тапшырды. Район мәктәпләре арасында Актаныштагы 2нче урта мәктәп коллективы 1нче урынны яулады. 2нче урында сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат. 3нче урында 1нче Актаныш урта мәктәбе. Байсар, Яңа Әлем, Мария суык суы, Пучы, Татар суык суы, Киров мәктәпләре дә югары нәтиҗәләр күрсәтте. Җиңүчеләр лаеклы бүләкләрен алды. Олимпиада хәрәкәтенә катнашкан мәктәпләр балалар алар бер вакытта да югала торган балалар булмыйлар. Һәм ул республика буенча алсаң да, район буенча алсаң да, уку сыйфатыннан югарак дәрәҗәгә күтәрү өчен нык тәэсир ясый торган хәрәкәт. Шулай булгач, без моңа хәтле, моңа игътибар иттек, һәм ел сайын без аны камилләштерәбез дип әйтергә кирәк, һәм киләчәктә дә без моңа игътибар итәчәкбез. Бәйрәмне балалар сәнгать коллективлары чыгышлары бизәде. Актанышлылар киләчәктә җыр биюдә генә түгел, фән күгендә дә үз йолдызларын кабызыр әле. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Яңа ел алдыннан тагын бер баланың хыялы тормышка ашты. Церебраль паралич диагнозы куелган 6 яшьлек Тимур электр поезды машинисты булырга хыяллана. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы хезмәткәрләре малайны һәм әнисен заманча поездда йөрергә чакырдылар. Хыяллар чынга ашканда билгеле хисләр ташып тора. Электр поездда көтеп алынган иң беренче сәфәрдә ул мактаулы урында, машинист ролендә. Тимур вазифаларын алдан ук өйрәнгән. Идарә пульты янында ул ышанычлы утыра. Соңгы модель пассажир поездында Тимур аэропортка кадәр барачак. Юлда 25 минут вакыт бик тиз үтә, әмма хәтердә узакка калыр. Малайның хыялын тормышка ашыручылар да дулкынлана. Транспорт министры Теләкләр чыршысы акциясында беренче тапкыр катнаша.
Маленький человек, очень счастлив. Я думаю, вырастет очень хороший человек. Кичкенә бала бик бәхетле, теләге омтылышы зур. Ул бик яхшы кеше булып үсәр. Яңа ел алдыннан һәркем тылсымчы була ала. Балалар хыялын шәхсән һәм офлайн формада yolkajelaний.rf проекты сайтында үтәргә мөмкин. Акция 2021 елның февраленә кадәр дәвам итәчәк. Чулпан Амири, Регина Софиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңа ел алдыннан Түбән Камада да тылсымчылар фестивале узды. Иң яхшы һәм күңелле Кыш бабай исеме өчен 9 катнашучы көч сынашты. Һәркем үз программасын тәкъдим итте. Матур гадәт буенча үткәрелә торган бәйге шәһәрнең гаилә паркында үтте. Бәйрәм мизгелләрен Түбән Камада хәбәрчебез Альбина Уәлиева да күреп кайтты. Кыш бабай нәни дусларын сәлемли, әкияти герой ролендә Марат Абдуллин ул балаларның күңелләрен күрә, җырлата һәм биетә. Тылсымчылар фестивалендә ир-егет беренче тапкыр катнаша, бәйрәм уңайнан котлауды әзерләп килгән. Хөрмәтле Түбән Камалылар, яңа еллар имин килсен. Күк йөзләребез аяз булсын. Барчабызга бәхет шатлык алып килсен. Якынлашып килүче яңа ел белән. Кыш бабайлар фестивале Түбән Камда 5-нче тапкыр үткәрелә. Бу юлы 9 кеше балаларга шатлык бүләк итү, җитезлек һәм осталыкта көч сынашты. Һәркем үз программасын тәкъдим итте. Алар үткәрәләр торыш чаралар, уеннар, биюләр, һәм тамашачы бүген сайларга тиеш. Иң күңелле, иң шәп Кыш бабайна. Салкын көн булуга карамастан балаларның йөзләрендә елмаю, барысы да мөгъҗизага ышана. Бик күңелле кызым. Кыш бабайга ышанасызмы? Фестиваль ахырында жюри әгъзалары иҗади көрәштә дуслык җиңде дигән фикергә киләләр. Барлык катнашучыларга яңа ел тантанасын үткәрү хокукы бирә торган таныклык тапшырыла. Хәзер балалар нәкъ менә шушы тылсымчыларның бәйрәм төнендә килүләре турында хыяллана. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, яңалыклар. Шулай ук Нурлат шәһәрендәге киләчәк балалар иҗат үзәгендә дә балаларны яңа ел бәйрәме белән котладылар. Театральләштерелгән тамашада нәни тамашачыларны ишектән үк әкият геройлары каршы алды. Бәйрәмгә балалар яраткан мультфильмнар геройлары җыелган иде. Алар балалар белән бергәләп табышмакларга җаваплар эзләделәр. Туйганчы җырладылар, биеделәр, көлделәр. Хәтта тискәре геройларын да бу көнне күңелләре йомшарып, бары тик елмаю гына бүләк иттеләр. Әкият тамаша һәркемгә дә хуш килде. 3нче сыйныф укучысы Никитага мультфильм геройларының яңа елны ничек коткарып калулары ошаган. Больше всего мне понравилось, когда мы растапливали лед и создавали свою сказку. Это очень хороший спектакль. Мне понравилась Снегурочка, Дедушка Мороз, и мне очень понравилось отгадывать загадки. Яңа елның күпше чыршысын бизәгәндә дә бар хыялларын эшкә җиккәннәр. Чыршыга төрле төстәге шарлар, мишуры һәм гирляндалардан тыш, балчыктан балалар үзләре ясаган уенчыкларны да элгәннәр. Бик матур килеп чыккан. Декорацияләр, зал дизайны да күркәм, ә иң мөһиме сабыйларның елмаюлы якты йөзләре. Күңелле мизгелләр озак дәвам итте. Балаларга тәм-тым тутырылган яңа ел күченәчләрендә өләштеләр. Фанис Мөхәммәтов, Гүзәл Самарханова, Ярослав Казаков, Татарстан яңалыклары, Нурлат. Яңа ел төнендә Казанда 22 төп маршрут буенча 64 автобус, троллейбус һәм трамвай йөриячәк. Метро станциялары төн уртасына кадәр ачык була. 1 гыйнварда автобуслар линияга иртәнге сәгать 7-дән чыга. Метрополитен иртәнге 6-дан эшли башлый. Моннан тыш 31 декабрьдән 10 гыйнварга кадәр урам юл челтәрләре буйлап урнашкан муниципаль парковкалар бушлай эшләячәк. Шәһәрнең барлык маршрутларында 100-дән артык автобус, троллейбус һәм трамвай бизәлгән. Бәйрәм булдыру өчен автоинформаторлар аша пассажирларны котлаулар да көтә. Бәйрәм көннәрендә килеп туган барлык сораулар буенча башкала халкы һәм кунаклары транспорт комитетының кайнар линия телефонына мөрәҗәгать итә ала. Телефон экранда күрсәтелгән. Быелгы 2020 елда азагына якынлашып килә. Ул вакыйгаларга бик бай булды. Билгеле, сөенеч, шатлыклары, табышлары белән бер рәттән киенешләре, югалтулары да күп иде. Ел вакыйгаларының кайберләрен кабат хәтердә яңартыйк.
Быелгы төп вакыйга ТССР төзелүнең 100 еллыгы булды. Әлеге дата республика халкының күңелендә якты вакыйга булып калыр. Төрле форматта 14 меңнән артык чара узды. Алар тарихка яңа күзлектән чыгып карау, төрле буын татарстанлыларның фидакар хезмәтен искә алып, бәяләү мөмкинлеген бирде. Республикада хәзердә кешеләрнең яшәү шартларын яхшыртуга, фәнне, мәгарифне, спортны, уникаль мәдәни мирасны саклауга зур игътибар бирелә. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы аерым дата. Безнең барыбыз өчен дә бу иң төп, иң кадерле бәйрәм. Быел бәйрәм итү көне 24 июньгә күчерелде. Бу көнне шәһәрләрдә җиңү парадлары узды. Башкалабызның Ирек мәйданында Казан гарнизоны хәрбиләренең тантаналы йөреше үтте. Әлеге җиңү парады беренче тапкыр тамашачылардан башка трибуналарда ветераннар һәм тыл хезмәтчеләре катнашында гына узды. Һәм башкалабыз өчен тагын бер мөһим тарихи вакыйга. Тылда җиңүгә бәхәссез зур өлеш керткән өчен Казанга хезмәт даны шәһәре исеме бирелде. Быел республиканы төзекләндерүдә масштаблы проект безнең ишек алды программасы буенча зур эшләр башкарылды. 1084 объект төзекләндерелде. Барысы да җирле халык белән килештереп эшләнде. Ишек аллары, уңайлы эскәмияләр, балалар майданчыклары, парковка урыннары белән тулыланды. Төзүчеләр һәм архитекторларның тәҗрибәле командасы нәтиҗәләр өчен шактый борчылса да, объектлар сафка басты. Татарстанның милли китапханәсе капиталь төзекләндерелгән Казан милли мәдәни үзәге бинасына күчте. Реконструкция уздыру нәтиҗәсендә республика өчен әһәмиятле объектның тәңгәллеге саклап калынды. Шулай ук аңа яңа сулыш өрделәр. Моны китапханәгә килгән кунаклар, өлкәннәр дә, балалар да билгеләп үтте. Китапханә ял итү һәм яңа белемнәр алу урынына әйләнде. Актаныш районында күренекле дәүләт эшлеклесе, республикабызның беренче президенты, Татарстан дәүләт киңәшчесе, Россияның хезмәт герое Минтимир Шәймиевның бюсты ачылды. Әлеге вакыйга зур идеологик әһәмияткә ия. Һәйкәл Россия президенты указы нигезендә куелды. Документта әйтелгәнчә, бронза бюст Россия герое яки Россияның хезмәт герое исеме бирелгән кешенең туган җирендә урнаштырыла. 2020 елның иң зур проектлар арасында капиталь төзелеш һәм юлларны төзекләндерү һәм инде әлбәттә зур Казан бөҗрасын төзү. Аны ачу республика юбилеена зур бүләк булды. Яңа юл салу бик авыр булса да, вакытында өлгерделәр. Зур Казан бөҗрасының беренче этабына ТССРның 100 еллыгы исеме бирелде. М12 тиз йөрешле федераль автомобиль трассасын төзү Мәскәү белән Казан арасын 800 чакрымга кадәр тоташтырачак. Масштаблы төзелешкә 2020 елның җәендә Татарстанга эш сәфәре вакытында Россия премьер-министры Михаил Мишустин хөкүмәт әгъзалары белән бергә старт бирде. Хәзер составына Татарстан министрлыклары һәм ведомстволары хезмәткәрләре кергән эшче төркем республикада яшәүчеләр белән төзелеш мәсьәләләрен тикшерә. М12 трассасы зур шәһәрләрне бергә тоташтырудан тыш, аларны кайбер урыннардагы бөкеләрдән дә азат итәчәк. Мамадыш районының мәдәният йортында да яңа елга әзерлек тулы куәткә дәвам итә. Биредә район тарихында беренче тапкыр Зәңгәр ут яктысында исемле телевизион кичәне төшерү процессы бара. Йылдызлы тамаша ничек оештырыла? Алдагы язмада. Алар өчен декабрьнең һәр көне яңа ел алды кичә. Атналарга сузылган репетицияларны һәм тапшыруны төшерү процессын тизрәк тәмамлыйсы килү теләгенә һич тә аптырыйсы түгел. Әмма барысы да катгый сценарий буенча. Зәңгәр ут яктысында тамашасын халык югары бәйләсен өчен ул өлешләп төшерелә. Кичә кунаклары үзләрен башкала телеканаллары тапшыруларында кебек хис итәләр. Бик күңелле. Инде икенче тапкыр килүбез. Беренче тапкыр biz кулча утырдык. Хәзер инде безгә сүз бирәчәкләр үзебезнең спорт турында, җиңүләр турында сөйләргә җыенабыз бу мероприятиедә. Телевизордан караганда бу телепередачаларны инде белмидең ничек съемкалар алып барыла. Хәзер инде без үзебез шулай итеп катнашкач уже беләбез ничек икәнен. Авыр дагын с одной стороны, но күңелле. Илюза белән Инзилә волейболчы кызлар. Быел алар Татарстан беренчелеген утты. Шуңа да спортчылар яңа ел кичәсенә кунак итеп чакырылган. Кыш бабайдан бүләкләр дә алалар. Гомумән биредә үз өлкәләрендә уңышка ирешкән шәхесләр районның барлык тармакларыннан да килгән. Мамадышның төп чыршы бәйрәмен алдагы елларда шәһәрнең без сараенда йөзләгән кеше катнашында уздыру традициясе барлыкка килгән иде.
Әкияти композиция, утлы шоу, йылдызлар концерты, алдынгыларны хөрмәтләү. Ләкин буларның барысына да коронавирус пандемиясы киртә куйды. Шул сәбәпле телевизион форматка күчәргә булдылар. Мондый төр тамашаларның башлангычы 1962 елга барып тоташа. Ул чагында Советлар Союзының үзәк телевидениесында тәүге тапкыр эфирга чыккан Зәңгәр ут яктысында бүген дә популяр. Әмма аны район масштабында әзерләү катнашучылар өчен генә түгел, режиссерның үзенә дә яңалык. Безнең өчен әле бу яңа хезмәт. Чөнки мин режиссер театрныкка, минем масса күләм кичәләр үткәргәне бар, ләкин бу минем өчен гомумән яңалык. Һәм инде эшләгәндә дә бик күп авырлыклар кичерергә туры килә, съемкалар бик озак барды, ләкин тырышабыз халыкның күңелен күрергә, бик кызыклы проект килеп чыгар дип уйлыйм. 2021 елга чыккач та 5 гыйнварга кадәр төп чыршы янында бәйрәм чаралары көтелә. Яңа ел көнендә 31 декабрь көнне шулай ук без барлык үзебезнең шәһәребезнең кунакларын, районыбыз кунакларын кичке сагат 8-гә шушы үзебезнең үзәк мәйданга яңа ел чыршысына, яңа ел бәйрәмен каршыларга көтеп калабыз. Айзилә Батырханова, Илнур Юнысов, Алмаз Камалиев, Рәмзилә Бахаутдинова, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Казан халыкара аэропортында да бәйрәм рухы хөкем сөрә. Аэропорт хезмәткәрләре корпоратив кичәнең традицион форматыннан баш тартып, аны онлайн форматта үткәрделәр. Алдан ук үзләренең голубой огонек бәйрәмнәрен яздырып алып, аны биеклектә яңа ел дип атадылар. Аэропорт хезмәткәрләре үзләрен яңа һөнәрләрдә сынап карадылар. Бийләр, җырлыйлар, турдан-туры репортажлар алып баралар. Барысы да элекеге Советлар Союзының бәйрәм программалары кебек әзерләнгән. Экранда бик таныш тарихи персонажларны да күреп була. Казан Мол сәүдә үзәгендә безнең Татарстан телерадио компаниясының фотозонасы үз эшен дәвам итә. Һәр кем матур итеп бизәлгән яңа ел чыршысы янында әкияти фоторәсемнәргә төшә ала. Аларны Вести Татарстан хэштегы белән социаль челтәрләргә урнаштырсагыз, безнең тапшыруларда катнаша аласыз. Тагын бер сюрприз: безнең мәйданчыкта туганнарыгыз, якыннарыгыз яки бөтен республика халкы өчен видео котлаулар да яздырырга мөмкин. Аларның иң яхшылары безнең эфирда күрсәтелә. Мәйданчык көн сайын 10 гыйнварга кадәр эшли. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Барыгызны да ихлас күңелдән якынлашып килүче яңа ел белән. Яңа елда бәхетегез тулып торсын. Сау-сәламәт, көчле рухлы булыгыз. Безнең иҗат төркеме һәм мин, Чулпан Әмири, быелга сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе 2021 ел очрашуларына кадәр.